Казан сөйлей. Хайырлы көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Башкалабызда көндезге сәгать 10. Татарстан радиосы үзенең көндезге тапшыруларын башлый. Эфирда театр микрофон алдында дигән циклдан әдәби-драматик тапшыру. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, бүген без сезгә Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артистлары башкаруында күренекле драматург Туфан Миңнуллин әсәре буенча эшләнгән «Ак тәүбә, кара тәүбә» исемле спектакльнең радио вариантын тыңларга тәкъдим итәбез. Спектакльнең режиссеры Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты Рауил Тумашев. Музыкаль бизәлешен композитор Фасил Әхмәтов эшләгән. Концертмейстер Сафиян Ибраһимов. Рольләрне башкаралар: Ризван Нури Әхмәт Сафин, Низам Бәрхәт Гәрәев, Заһир Рифгат Галиев, Гомәр Наил Шәйхетдинов, Тәнзилә Дания Ганиева, Әминә клуб мөдире Зөләйха Аубакирова, Нәҗип гармунчы егет Айдар Хафизов, Дамира Низамның сөйгән кызы Хаҗар Шакурова. Спектакльнең беренче өлеше яңгырый. Dağlarda, dallarda, sandığa sayrasa. Sandığa konarma dağlarda, ay sandığa sayrar dağlarda. Bu yerde mübarek bulmasa. Sandığa konarma dağlarda, ay sandığa sayrar dağlarda. Bu yerde mübarek bulmasa. Yuşağım şirinler, yulanım şirinler, yılmayıp şakırıp, dağıtın kırmasa. Dağıtın bulanmır dünyada, dünyada yaşamdan bir fayda. Bu yerde muhabbet bulmasa. Dağıtın bulanmır dünyada, dünyada yaşamdan bir fayda. Bu yerde muhabbet bulmasa. Тар гына елганың яшел үләнле яры. Юан гына ике тирәлесе утыра. Елга аша басма салынган. Вакыт кич. Ризван, Низам, Заһир зур гына чатырның соңгы бавын кадакка бәйлиләр. Гомәр бер читтәрәк, бер үзе ике тирәк арасына гамак бәйләп маташа. Өч егет чатыр бавын бәйләп куялар да Гомәрнең азаплануын күзәтәләр. Айрым хуҗалыкта көн итүләре һәр вакытта да авыр булган. Айрылганда аю ашаган. Ялгыз башка кайда да бер таң атада кич була. Һәрбер хуҗалык үз хуҗалыгы өчен генә тырышканга күрә, крестьян восстаниеләре җиңелүгә дучар булган. Дөрес. Бөтен коллектив уң якка, ә ул бер үзе сул якка. Ялгыз башың түгелер яшен. Кемнәр булыр юлдашың? Тәхеткә үзе менеп утырган бер генә патшаның да уңышка ирешкәне булмаган. Дөрес. Гамак өстендә бер үзең солтан булганчы палатка эчендә коллективыңның ултаны бул. Эшкә менгән егылып төшкән. Егылып төшеп башын тишкән. Ха! Көлегез, көлегез, файдасы юк белегез. Оппортунист, Ренегат, индивидуалист. Көнләшәсез, тун күчәнне. Бик исебез китте. Әйеме егетләр? Әйе, егетләр, таралышмагыз. 1, 2, 3. Без хәзер егетләр үзебезнең антның текстын кабатлыйбыз. Без тарих филология факультетының 2нче курс студентлары, бүгенге көндә студентларның төзү отряды сугышчылары. Нәрсә ха-ха? Калька. Син үзең калька. Бойцы студенческого строительного отряда дигәнне башкача тәрҗемә итеп булмый. Игътибар итмәгез, дәвам итәбез.
Студентларның түзу отряды сугышчылары Низам Фризван, Рамазан Низам, Закиров Захир тантаналы төстә ант итәбез. Студ отрядта эшләү чорында бөтен ихтыяр көчебезне бары тик эшкә генә багышларга, бары тик башкарылачак эш турында гына уйларга, бу максаттан читкә тайпылуларга юл куймаска һәм Нәрсә, Ихи? Булачак филологлар, тел осталары, антыгыз агачты белән язылган. Бөтен ихтияр кешебезне эшкә генә тупларга. Аңлашылмый, әфәнделәр. Болай булмый, иптәшләр. Әйдәгез шул карганың оясын туздырабыз. Кучсын безнең яннан. Мин ирекле кош. Кая телим, шунда кунам. Кышларга тимәгез балалар, табигатьне яратыгыз. Алайса телеңне той. Егетләр, килегез әле. Нәрсә? Чыннан да Гомәр хаклы. Соң конкретрак кирәк. Булай дип ант итәбез. Яз, беренче. Без бу авылда булган чакта бер генә кызга да гашык булмаска. Нинди генә шибәрләр очраса да сер бирмәскә. Икенче. Туган көннәр мәҗлесләрдә исерткеч чишемлекләрне авызга алмаска. Өченче. Коллектив, тансы, мансылар белән мавыкмаска. Кыскасы, беләгебезнең көчен, йөрәгебезнең хисен бары тик шушы авылда культура йорты салуга багышларга. Дөрес, яз. Ягымар, аңлашыламы? Аңлашылмый, әфәнделәр. Туктале. Нигә аңа мөрәҗәгать итәсең? Ул юк. Гомәр, нәрсә аңлашылмый? Сез мәхәббәт дигән биек хисне ваклыйсыз. Гашык булу имеш эшкә кем ачалый? Яңгышасыз, әфәнделәр. Тормышның үзәге мәхәббәт. Дөрес түгел, Гомәр. Мәхәббәт кешене акылдан шаштыра. Гашык булган кеше төн йокламый, ә йокламаган кеше ябыга. Ябык хәлсез кешедән нәрсә көтмәк кирәк? Гомәр, соң бит без мәхәббәт кирәкми димибез. Без бит вакытлыча гына. Туктагыз, егетләр. Дискуссия ясамаска. Димәк булай. Кайбер төзәтмәләр белән антның текстын кабул итәбез һәм ант итәбез. Ант итәбез. Ашыкмагыз, әфәнделәр. Антыгызның шарты юк. Антын бузган кешене ишетмәкче буласыз. Чыннан да Ризван, ә? Безгә шарт кирәкми. Шартсыз ант булмый, Ризван. Менә шулай, әфәнделәр. Шарт дигәчтә калтырап төштегез. Телисезме мин сезгә ярдәм кулымны сузам? Антын бузган кешегә җәзаны үзем билгелим. Нишләтерсең икән, Гомәр? Мин рәхимсез булачакмын. Ризамы? Ризван, нишлибез? Димәк, ишегездә риза. Мин Риза. Син Низам, Эй, беткән баш беткән. син Ризван. Мин дәшмим. Дәшмәү ризалык билгесе. Аллага тапшырыгыз. Инде нишлибез, Ризван? Хәзер үзебезнең палатка әйләнәсен бау белән әйләндереп алабыз. Бүгенге көннән башлап безнең территориягә бер кыз да аяк басмаска тиеш. Ризван, Гомәрне үзебезнең территорияга кертәбезме соң? Калсын, үзенең мәхәббәте белән читтә ялгыз. Балам, йөрәгемдә ут янганда, тәнемдә җан барында, бер кайшанда, теләсә нинди очракта да, һәр минутта, һәр секундта кызлар сөюдән туктамам. Йөрәгемнең утына су сипмәм. Беләгемнең кеше эш өчен, йөрәгемнең хисе мәхәббәт өчен. Сүз бауны. Суз Захир. Күңелгә нур тула, таңнарда, талларда, сандугач сайрата. Сандугач кунармы талларга, хей, сандугач сайрармы таңнарда. Бу җирдә мәхәббәт булмаса, сандугач кунармы талларга, хей, сандугач сайрармы таңнарда. Бу җирдә мәхәббәт булмаса. Җырлыйсың, а? Җырлый. Үзең генә җырлыйсың. Икә, кулында җанлыстың гитарба. Җырла. Юл чыгу җитенедә, юлларның җитенедә, елмаеп шакырып бәхетен тормаса. Бәхетле буламы дөньяда, эй, дөньяда яшәүдән ни файда? Бу җирдә мәхәббәт булмаса. Бәхетле буламы дөньяда, эй, дөньяда яшәүдән ни файда? Бу җирдә мәхәббәт булмаса. Без өчәү булгач, гитарасыз да җырлыйбыз. Егетләр,
Әйдәгез әле җырларга. Кайсы җырны җырлый бездерсез? Айтам инде, ка. Ул түгел. Билгеле бит инде үзебезнең гимнны, үзебезнекен. Башладык. 1, 2, 3. Иш кенә тормышны. Захир, ашыкма, үзем башлыйм. Пам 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 пам, беләктә кешебез барында, эшлисе эшебез барында, онытып дөньяда барында, эш диеп әйтәбез тагында. Ант итәбез. Син. Бам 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 бам. Зөһрәләр безгә һич кирәкми. Дәндердә. Ләйләләр безгә һич кирәкми. Дәндердә. Тушаулап куябыз йөрәкне. Дәндердә. Җигәрбез эшкәбез беләкне. Ант итәбез. Бам бам бам. Иш кенә тормышның тоткасы. Иш кенә дөньяның ноктасы. Уятмыйк мәхәббәт бынгасын, йөрәкләр ялыйсын, йотласын. Ант итәбез. Аккомпаниатор җитешми әфәнделәр. Ишанның йортын яндырырга ниятләсәгез, минсез эшегез барып чыкмаячак. Чыкмас, сиңа ялынып бармабыз. Болай сөйләшәбез, җегетләр. Ничек? Бүгенге көннән башлап Гомәр Шәйхетдин белән араны үзәргә. Эшне исәпләмәгәндә, аның белән һич нинди мөнәсәбәткә кермәскә, сорауына җавап, җавабына сорау бирмәскә. Чөнки ул бүгенге көнгә кадәр безнең белән дус булып йөргән булып, менә бүген безгә хыянат итте. Егетләр, әйдәгез әле палат кешен тәртипкә китереп чыгыйк әле. Әйдәгез әле. Әйдә. Өчәүләп шатыр эшенә кереп китәләр. Тәнзилә керә. Хәерле кич, Гомәр. О, хәерле кич, иптәш комиссар. Урнашып беттегезме? Биттек бит әйт. О, сине ял йортына килгән кебек. Өмет итмә, ял йорты булмаячак. Беләбез, иптәш комиссар, беренче мәртәбә туй ясавыбыз түгел. Һә бу бауны ишен? Сире бар. Ну, кыланасыз, егетләр. Башкалар белән бергә интернетта яшәсәгез ни була? Кызык булмый. Без монда кызык эзләргә килмәдек, эшләргә килдек. Эшләрбез, иптәш комиссар. Эштән соң калган вакытта бар. Көндез эштә, кич клубта бригадир кызы Лиса дигән җыр бар, иптәш комиссар. Син нигә мине үртисең? Ничек үртим? Син безнең отрядның комиссары. Булсасын, минем исемем дә бар. Ай! Эшләмәй. Нәрсә? Бауның теге ягына кызлар аяк басмаска тиеш. Монсы тагын нинди уен? Уен түгел, ишан. Буйдак әфәнделәр, кирмәнегез стенасы янында дошманыгыз. Хәерле кич, егетләр. Хәерле кич, Кызлар, хәерле кич. Сез нинди уен уйлап чыгардыгыз? Гомәр мине бауның теге ягына керди. Гафу итегез, иптәш комиссар. Гомәр бу чиракта дөрес эшләгән. Гомәрнең бердән-бер дөрес эше. Без ант иткән идек шул Тәнзилә. Ант? Нинди ант? Гашык булмаска, кызлар белән сөйләшмәскә, чибәрләр очраса да сер бирмәскә ант иттеләр. Без монда эшләргә дип килдек, һәм намус белән эшләргә тиешбез. Без монда чакта беләгебезнең көче, йөрәгебезнең хисе бары тик эш өчен генә сарыф ителергә тиеш. Шулаймыни? Шулай иде шул Тәнзилә. Шулай утрызмы? Әйе, шулай. Тилермәгез, егетләр. Гафу итегез, иптәш комиссар. Ни әйтергә телисез? Төн йокламый кызлар артыннан чабыгыз, икенче көнне эленке салынкы эшкә чыгыз дип әйтергә телисезме? Ай-яй-я, комиссарыбызның булай уйлавы кызганыч. Мин алай уйламыйм. Ләкин, Нәрсә ләкин? Ни өчен ләкин? ярый алайса. Кыланыгыз. Тик закламен су буена төшәргә онытмагыз. Анда ул яшьләр уенга җыела. Танышырбыз, дуслашырбыз. Гафу итегез, тышалым. О, юк. Без коллектив тансы-мансылар белән мавыкмаячакбыз. Көз көне чибешләрне санагач, институтка кайткач бейербез. Егетләр дим, шаярмагыз инде. Без монда шаярырга килмәдек. Без шаяра белмибез. Заһир. Шулай сөйләшкән идек шул Тәнзилә. Заһир. Нәрсә? Кыланчыклар. Су буена төшәргә онытмагыз. Шулай, нык торыгыз, буйдак әфәнделәр.
Тәнзилә. Әмма дә ләкин шунысы Захирга читен булачак. Әне өчен миңа? Язган шигырьләреңне кемгә укырсың? Факультетта бит аларны Тәнзиләдән башка берәү дә тыңламый. Әйт, Захир, түзәрмен диген. Әйтә күрмә, Захир. Әйт, түзәрмен диген. Соң, түзәрмен, тырышырмын. Көлөне туктатыйк. Егетләр, әйдәгез минем арттан. Палаткага. Көлүне туктатып иптәшләр, комедия башлана. Киянтә шиләк күтәреп, Алина узып бара. О, авыл кызына ялкынлы сәлам. Нәрсә? Авылның шибәр кызына ялкынлы сәлам дим. Мыскыл итәли буламагыз? Мин үзем дә булмалайым. Исәтмесез? Минем исемем Гомәр, фамилиям Шәйхетдинов. Булса, ни? Сезнең авылга культура учагыбызга килдек. Культура йорты салачакбыз. Салсагыз, ни? Сен киләсе елга яңа культура йортына тансыга йөрерсез? Йөрсә, ни? Туктагыз әле. Нигә сез һаман нидән ни? Елгага кирчәкәргә төштегезме ни? Төшсә, ни? Нигә сез минем белән үртәгән сыман сөйләшәсез? Сөйләшсә, ни? Менә тутый кыш һаман бер сүзне тукый. Тукыса, ни? Туктатуым өчен гафу итегез, юлыгызны дәвам итегез. Итсә, ни? Сау булыгыз дим. Дисәгез, ни? Менә каптым. Капсагыз, ни? Ярый. Ни. Аңлашылды. Ни икән аңлашылды. Тик тора белмәсәң шулай була, ул Гомәрдус. Шуннан, ни? Китегез дим моннан тизрәк. Китегез. Дисәгез, ни? Моннан соң бүтән берәүгә сүз кушсаммы? Ак тәүбә, кара тәүбә. Кирәк бит кемгә ләгәргә? Тирегә юлыктым бит. Сеңелем. Бар, кайт инде, бар. Әтиәнеңнәр көтәләрдер. Көтсәләр, ни? Көтсәләр ни дип ала ярамый сеңелем. Үзеңне ди чыгарлар. Җегетләр белән торганыңны күреп ачуларлар. Син бит инде үскән кыз, акыллы кыз бит син. Абыйлар әйткәнне тыңлыйсың. Мин синең абыең. Бар сеңелем, бар. Барса, ни? Я Тәңрем, мең рәхмәт сиңа, коткардың. Бичара. Шибәрликне еп биргән үзенә. Булса ни. Алина кабат әйләнеп керә. Керә дә Гомәр каршына баса. Тораташ кебек телсез калган Гомәр Алинәгә карап тора. Алина шиләк киянтәсен җиргә куеп, гамак янына килә. Гитараны кулына ала. Бу ни? Бу ни? Күзең чыкканмы ни? Я, ни әйтергә теләгән идегез, Гомәр абый Шәйхетдинов? Безнең авылда культура йорты саласыз инде. Шуннан ни? Мине шуны әйтер өчен туктаттыгызмы инде? Я, сөйләгез, тыңлыйм сезне, Гомәр абый Шәйхетдинов. Авыл кызын шак катырга уйладыгыз инде. Гамак бәйләп куйдыгыз инде. Гитар читә беләсез инде. Я, читеп күрсәтегез. Ничегрәк читәсез икән? Сез кем? Авыл кызы. Исемем Алина. Фамилиям Шәйхетдинова. Ничек Шәйхетдинова? Мин Шәйхетдинов. Мин Шәйхетдинова. Юк, мин Шәйхетдинов. Сез Шәйхетдинов, ә мин Шәйхетдинова. Шәйхетдин исемле кешеләр сезнең авылда гына түгел. Матур шәребез бар, ярты теләгебез бар. Идел телсә талу белмәс, ярсу йөрәгебез бар. Ярсу йөрәгебез бар. Туктагыз әле. Туктамаса ни? Кем булдысың бу? Нәрсә булдысың бу? Дәшебезне кысып түздек иптәш Шәйхетдинов. Һәр нәрсәнең чиге була. Ялгыз булсаң да коллективны хөрмәт ит. Мәҗбүрдербез. Узган барган кызга җүләрләр генә гитара читеп кала. Гомәр, нигә син ул кызга кычкырдың? Авыл кызына кычкырып, безнең данны төшермә. Соң, кычкырасың килсә чит калып китеп кычкыр. Һәм гомумән кызлар белән сөйләшәсең килсә басма өстендә сөйләш.
Туктагыз әле, былай да башым әйләнгән. Biz gitardık bir nida yok. Moyuning titirksiz bulgaç baş aylanayın da ol. Менә безнең башлар бер дә әйләнми. Kızı Şiver efendiler, kızı. Şiver kızlar kup bulurun. Ey Mirza. Kızlar turunda tugul. Yıklav turunda oylarga kirek. Yıklarga. Min ant etmedim. Алайса безгә комачаулама. Yıklarga. El değerisini atiyat komandir etmediler Rizvan. Prikaz verip janlarına tiyareyin yigitlerinin. Naşenlik bulurga bir gerek yaratasın. Yok bar sözlerge ihtibar etmezke. Yıklarga. Юкларга. Yıklarga. Qorağız әлі біздің комиссар Тәнзиләге. Басмастында kim bilen basıp dur ha? Kaya. Yok iş. Oh, koştular. Uçtu Tenzile. Zahir. Yıklarga. Yıklarga. Иңенә гармун асҡан Нәҗип керә. Исәмсез? İşembet. Uyda безнең як малае да бар икән. Кайсы авылны капайым? Mindele. Әйбәт. Безнең авылдан калай бәт кешеләр Миндәләдә. Кылып саларга килдек идеме безнең авылга? Kılıp tügül, kulturu yırtı. Сәхнәле булса, клуб була инде бу. Исемең ничек апай? Гүмәр. Ә синең? Zahir. Синең? Габдел Миңле Мөхәммәд. Андай исем булмай. Мен алдашкан кешене яратмайм, апайым. Аркам кычыта башлай. Nizamı. Низам, мине дуракка санама, ярайм, апайым. 8 класс бетергән. Ә син кем? Нигә кирәк ул? Әйтәсең килмәйме? Килмәй. Килмәй икән, әйтмә. Безнең авылда яшәйсең бар, апайым. Үзегез не исемлесеңсез? Нәҗип, фермада эшлим мин. Җәен көтү көтәм, кашын тирес түгәм. Бу каз муйнында кайсыгыз уйнай? Мин. Яхшы уйнайсыңмы? Яхшы. Синнән сорамайым, апайым, уйнаучыдан сорайым. Яле, уйнап күрсәт. Низам. Захир. Хәзер үк кирегез йокларга. Гомәр, бер нинди дә уйнау юк. Без йоклыйбыз. Әле, начальник мәле син, апайым? Бек кыланган буласың. Яле, уйнап күрсәт. Мен барында курыкма. Колхозга председатель, авылга мин хуҗамында. Уйна. Нинди килүрим? Гөл Жамалына. Gülcemal'ını? Gülcemal'ını bilmem şu. Белмәйсең? Ә менә мин беләм. Булдымы? Oldu. Әйдә, менә син дә булдыр. Olay tizgine bulmuyor mu bunda böyle? Булмаймы? Уйна мин белмәгән көеңне. Туктагыз әле. Туктамайым, уйна. Уйнасынмы? Уйнасын.
Син нигә уйнасын дип әйтмәйсең, апайым? Уйнасын? Ойна. Әкәмәт. Сандугач кунармы талларга, хей, сандугач сайрармы таңнарда, бу җирдә мөхәббәт булмаса. Туқта. Әйдә менә, кушыл мин уйнаганга. Кая синең каз муеныңның тавышы? Гармун бугазлап ташладым үзен. Егет булсаң, даңгылдатма бу каз муенында. Гармунга өйрән. Гармун ул урып бирә синең каз муеныңны, шулаймы? Шулай. Дөрес. Нәмәгә син шулай дип әйтмәйсең, апайым? Соң бит һәр инструментның үз урыны була. Менә мәсәлән, гитара, менә убас, скрипка, попугай. Инструмент. Әтергедә инструмент, ышкыда инструмент, буда инструмент. Гармун инструмент түгел. Гармун ул гармун. Алина да шул каз муенында уйнавы белән мактанган була. Шуны кулларына тоталар да, әллә кем булалар. Кызлар да бит шулар ардыннан гына бөтерелеп йөргән була. Минем күзем төшеп йөргән кыз. Менә синең кебек каз муенында уйнаучыга ярып китте. 6 ел сүз әйтергә уялып яратып йөрдем. 16 яшеннән алып 22 яшына хәтле. 6 ел тәрәс төпләреннән гармун сузып уздым. Сизмәде. Ярды да китте. 3нче ел сезнең кебек берәү сыерлар абзары салырга килде дә каз муенында уйнап гөлнарны яртып китте. Гармун бәләкәй булсадай, әйтәй үз кирәкләрне сикердә төш шуны суларга янсай Шаярмагыз, апайлар, гармун белән. Шаярмагыз. Бер нәмә белән дә шаярмагыз. Шаярмагыз, егетләр. Кем булдысың бу? Каян килеп чыкты? Йоклыйсызмы сез, юкмы? Шаярмагыз ди. Бу сүзнең мәгънәсе бар бу гайгымә. Безнең авылда бер кыз бар. Минем күзем хәзер аңарга төшеп йөрәй. Әгәр дә ул кызның да башын әйләндерсәгез, барыгызны бергә үйеп куеп ярам. Заһир, күрдеңме мәгънәсен? Әнә, ишеттеңме Гомәр? Шаярма дидеме сиңа? Миңа нәрсә? Сез нишләрсез? Син нишләрсең, Низа? Кызлар күрсәң бит синең күзең сырылдап әйләнә башлый. Сер бирмәбез дошманга. Син, Заһир? Гомәр, син бая Тәнзиләне чынлап күрдеңме? Егетләр белә идем. Син басмасында кызлар белән йөрмәс инде? Соң йөрсен, ансы аның эше. Заһир. Хәзер Şandal, şandal, şandal.
Yigitler koya. Yo'qlar. Nishik yo'qlar. Nishik yo'qlanlarını bilmem Tanzila. Kirib qaramadim. Sen Ömer gitarında oynavın eybet oynaysın. Lakin sileşkende topqırlığın жетip bitmey. Ya'ni masalan, Şamlar. Ömer. Нәрсе әлләләр шынлапмы? Şınlap. Ömer. Син оларга кушылмадыңмы? Yo'q. Programmalar bilan kelishib bitmeyim. Ömer. Әйдә алайса су буена. Yo'q, bo'lmay Tanzila. Нишләп? Мен бит şiir yazmayım Tanzila. Ömer. Әгәр дә минең белән алай сөйләшсәк, мин синең белән гомумән сөйләшмәячәкмен. Tövbe Tanzila. Ömer, әйдә инде анда синең гитараң кирәк. Bulmay. Programmalar bilan kelishmasam da Mindalar kompaniyasında. Alar barsa baram, barmasa yo'q. Иртәгә строй алдында компаниягыз белән җавап бирерсез. Гафу итегез, иптәш комиссар. Биргә теләмәгән өчен кешегә җәза бирмиләр. Без йоклыйбыз. Эш кешесенең һәр минуты санаулы. Шуңа күрә... Тәнзилә. Ялыйсы малайса, йокыгыз тәмле булсын. Рәхмәт. Oyununuz көңелле olsun. Gördünüzmü efendiler? Qadrimni bilingіз. Men de sizning bilan qoldim. Yuqla. Hozir men sizga beshik shirajirlayim. Elli belli giderler bular. Şeremi tepeki giderler bular. Vaya barıp giderler bular. İnden işlep bederler bular. Elli, au. Belli, bow. Elli, au. Belli, bow. Tavuklar da yıklamay ele. Balıklar da yıklamay ele. Halıklar da yıklamay ele. Siz tınışlap yıklağız yeme. Elli, au. Belli, bow. Elli, au. Belli, bow. Elli. Abiga yalqınlı selam. Alide. Selam Alide, selam. Abimning tavışı eybət bulmasa da yarısın ayken. Neşe böyle su boyuna barmısınız? Eydeyiz. Mene saklayayım. Nerede varsın anda? Benim yigitler. Kech yetkaş bir qoyada çıkmazsa kızlar yüzüne görünmezke ant ettiler. Uyalışanlar mı diyeyim? Tügülde. Avulning birer şiver kızı g'ashig etib qo'yar deb qo'rqalar. Hozirdan uyqaga yotgan yigitlar kimga kerak? Kerakmi David? Amin ant etmadim Alina. Onimni o'yli ko'rmagiz. Agar da siz tag'in bir martaba eydagi suvina deb aytasiz ekan, men boram. Rahmat endi. Saqlag'iz, o'rlamasın. Alina, yolg'izimni qoldirib ketmagiz. Ayda deb aytmasangiz da boram. Men sizning bilan yer shitidan shaqqa baragar edi. Mening bilanmi? Sizning bilan? Bizning bilanmi, mening bilanmi? Sening bilan? Nishin? Ayttirasiz şimdi Alina. Ayttirasiz. G'oshib bo'ldim deb ayttirasiz. Menimi? Sizga? Bizgami, menimi? Senga? Nishin? Bayada umayisqalga qoldirdingiz. Endi bu yo'lida. Nishin menga g'ashib bo'ldingiz? Chunki siz birinchidan Şiver. Menmi? Siz? Bizmi, menmi? Hey, sen. Aydagiz abim so'yina. Men sizni mendan da Shiberrak bilan tanishtiram. Aydagiz. Hozir birgina sekund kulnagimligini olishtiram. Ana, yigitlaringiz uyqudan uyana boshladi. G'afur etingiz, qizlar bor ekan.
Гомер, сағат неше? Сиңа сағат нәсе? Келіп ят, үзім ятырмын. Гомер, тартырға беріп тұрады. Тартмағанны білесің еш. Шулай мені, ташладың мені. Гомер, әйдә кіріп йоқламалай, қызлар бітмәс мұнда. Хатыныңа ишетілсе яқшы түгел. Нәрсе қарадың деп мені ашуланыр, әйдә. Біз үйленген егетлерінде қорқмайбыз. Институтта оқып исәнләшә дә белмисез икән. Ғафу итегез, исәнмісіз? Хушығыз. Бигрәк мут күзле егет, миңа карап сине күрә торган. Сіз аның сүзіне шандыңыз, Малина. Юрый ул, юрый. Ә мин ышансам да қорқмый Гомер абый бәгърем, мин сезгә үлеп гашык булдым. Әйдәгез парлап уйнайбыз. Егетләр кызлар уйнасын, җырласын. Әйтегез генә, Алина. Захир, менә шул егет белән юнеш майтарып карасын, Ярды да китте. Соң ул китсә китәр инде. Син нәрсә гаман йокламыйсың инде? Йоклагына китеп барганда уятты. Алдашмагыз ичмаса, алдашмагыз. Сезнең белән берләшү мөмкинә башладым инде мин. Бер дә җитди егетләр түгелсез. Нигә инде алайсың, Ризван? Соң сүзебездә торабыз инде. Турсыз? Әйе. Торыр газапланасыз. Үзегезне мәҗбүр итәсез. Күңелегез. Бер далай килешеп иптәшләр. Бездә салкын кырыштан нык булырга кирәк. Соң инде менә миннән үрә алырга иде гитсмәсәм. Синең характерың нык шулдыр исә. Әллән шибәр дә түгел үзе. Кем? Гомер танышкан кыз. Безнең Гомәргә тагы шибәрләр. Ә үзе сөйкемле. Матур. Әйе. Кызлар, әллә соң антыбызны иртәгәдән башлыйбызмы? Чыннан да, Ризван, Әйдә. Барыгыз. Тик белегез, бүгеннән башлап мин сезне, сез мине белмисез. Бүгеннән башлап мин сезне палат кешенә кертмим. Үзем Ярар инде. Соң бүгеннән күп кәләшкәч нәрсә була? Егетләр, без булып калырга тиеш, шулай бит? Шулай шул. Йоклар алдыннан гимныбызны кабатлыйбыз да, дусларча йокларга ятабыз, яле. Эшкенә тормышның тотқасы, эшкенә дөньяның ноктасы, уертмыйк мөхәббәт боткасын, йөрәкләр ял итсен, йокласын. Ант итәбез, ант итәбез, ант итәбез, ант итәбез, ант итәбез, ант итәбез. Шул ук күренеш. Вакыт кич. Ризван белән Заһир эштән кайтып киләләр. Арыганнар. Ял итеп алырга җиргә утыралар. Ризван, без малай Казанда ятып, бөтенләй ялкауланып беткәнбез икән, әйме? Әйе. Куллар эштән бизенгән булганнар икән, әйме? Әйе. Әлдә ярый мин әйтәм, туйганчы йоклап барабыз икән, әйме? Әйе. Эшләр булай барса, бик күп эш эшләячәкбез бит, әй. Культура йортының нигезе әзер. Нигез эшләнсә калган эшләнә ул. Нигезе нык булсын, әйме? Әйе. Бисеннәр, бездән соң калган буыннар, без салган нигездә. Тыпыр-тыпыр биргә, бетон нигезләр кирәк. Бетон нигезләр өстендә туйлар итәргә кирәк. Тик кенә утыр әле. Нигә? Күрмисеңме ни? Арган бит инде абыем. 2 ай күп. Аның 1 айы да җитеп арткан иде. Без бит эшчеләр түгел, студентлар. Уйлап чыгарганнар инде, төзү отрядлары имеш. Җигәләренә студентларны еме. Ни өчен әле мин алга культура йорт салып бирергә тиеш? Менә ни өчен? Син чынлап Ризван? Мен уйнап сөйләшә белмим. Соң бушка эшләмибез ич. Миңа акча кирәкми. Миңа кирәк ич. Менә син эшлә инде алайса. Соң килмәскә иде, былтыр да бармадык ич. Бармаса, быел да кайттым киттем булыр, эшләрсез миннән башка. Ярый, әйдә кыйнырга барабыз. Дөрес. Арганда гына шулай сөйләшәсең син. Су кергәч, бөтенләй җиңеләеп тә китәрсең әле син, әйдә. Тукта.
Kim bilen сөйләшеп тора ул безнең Низам? Кем алдында шулай бөтерләү ул? Ырсудан килгән кызу, Әлфия исемле. Низам! Әйтеп тормасаң, хәзер читкә тайпылырга торасыз. Тукта әле. Син ул кызның исемен каян беләсең? Көндүздә сөйләшергә ярамыймы? Ярамый. Бары тик эш турында гына. Тәнзилә белән ярыймы Ризван? Ул бит комиссар. Сиңа ярамый. Синең өчен ул комиссар гына түгел. Ни сөйләштең? Ни йомышың калган ул кызда? Икотна түздек бит инде Ризван. Без монда икотнага гына килмәдек. Антны икотнага гына бирмәдек. 2 ай. Онытма, 2 ай. Үзе бит бәйләнә. Ярый. Күреп тордың инде без. Кемнең ничек иттереп бәйләнгәнен. Ал сөлгемне, бүтән безнең каласы булма. Ашыкмагыз, сабыр итегез, бераз гына мине көтегез. Көтмәскә. Аның үз юлы, безнең үз юлыбыз. Безнең үз юлыбыз. Ашыкмагыз. Яңа хәбәр, бүген бәйрәм. Нинди бәйрәм Гомәр? Культура сарайының нигезе салып бетү уңае белән. Һәм Ризван әфәндегә 21 яшь тулу хөрмәтенә кичке ашка бәлеш пешә. Бәлеш. Эй, Ризван, дус, туган көнең икәнен нишләп әйтмәдең? 2 ел бергә укып берәүгә дә әйтмәгән. Тәнзилә сизеп алган. Без бит монда бәйрәм итәргә килмәдек. Эшләргә килдек. Соң бәйрәм итмәсәк тә котлар идек. Юк, рәхмәт. Сиңа кирәкмәсә кирәкмый, үзебез котлыйбыз, ясыйбыз. Гомәр, әйдә, мин Ризван булам, син мине котла. Котла. Сине? Әйе. Хөрмәтле вә гыйззәтле Ризван иптәш Низамов. Сез әле бәләкәй чакта ул. Тәпи атлап киткән шу, 4 аяклап үкәләп, дөньяны, тормышны өйрәндегез. Сез әле мәктәпкә укуга кергәндә юк тыйнак идегез. Үзегезнең шәхесегезне укытучының борынына тетмәдегез. Киресенчә, укытучының борын астына беренче партага утырдыгыз. Рәхмәт, иптәшләр, рәхмәт. Шулай тыйнак булып, белем тауына күтәрелдегез. Институтка кирдегез. Һәм ниһаять сезнең тыйнаклыгыз студентларның төзү отряды белән берлектә авылга культура сарае салырга алып килде. Сез Ризван иптәш эштә дә тыйнаклык күрсәтәсез. Рәхмәт. Син шуның белән нәрсә әйтмәкче буласың? Соң син принципиаль һәм пунктуаль кеше буларсың. Син шуның чанасына утырып, шуның җырын җырламакчы буласыңмы? Рәхмәт, иптәшләр. Ну булдырасың Низам. Кемнән килгән буласың син? Кемнән килгән буласың соң син? Соң Ризван, соң малай дөрес бит инде. Соң бит син бөтен сүзләреңне кагазга карап сөйлисең. Сез, дуслар, иптәшләр, курсташлар. Ризван, без бит шаярдык кына. Ризван! Дус! Үпкәләмә инде! Әллә шуны үпкәләдем ул. Бар, артыннан йөгер, күз яшьләрен сөр. Нигә инде алай дисең Гомәр? Шуның каршында 4 аякта торасың бит. Шагыйрь чыкмаячак синнән Захир. Саксыяң йомшак. Ничек йомшак? Шулай, йомшак. Әйдә киттек. Анда Ризван тагы үзен суга ташламасын. Ну, Гомәр, шәп чыгарды. Син башладың бит. Юк, мин бер нәрсә дә күрмәдем дә, ишетмәдем дә. Әллә хәйләкәр инде бу Низам? Бүген генә белдеңме? Әллә ниндиләрсез? Тик торганда Ризваннан көлдегез. Син дә көлдең ич. Соң бит мин бит кызык булганга гына көлдем. Ә сез усал итеп көлдегез. Шагыйрь чыгачак синнән Захир. Бигрәк бер катлысы, бөтен нәрсәгә чын күңелдән ашарасың. Әмма ләкин кызганам мин сине. Яшәве авыр булачак сиңа. Әйдә юынырга. Сез әле һаман юынмадыгызмы ни? Юынмадык шулай, иптәш комиссар. Бәлешләр өлгерә, ә сез һаман юк. Әйдә тиз генә җырны кабатлап алабыз. Юынмаган килешмә. Өлгерерсең. Ярый алай булгач, әйдә. Бар төшәтер Захир син, бар. Бар инде, бар, нәрсә терәлеп кайтты. Сөлге кая икән Гомәр? Муйныңда ичинде, бар инде, бар. Ант иткән була бит. Тәнзилә. Захир белән сезнең мөнәсәбәтләр ничек?
Нинди мөнәсәбәт җирне кабатлыйбыз? Аралар ничек дим? Яратасыңмы син аны? Башка әйтер сүзең юкмы? Ярата бит ул сине, малай. Информацияң өчен рәхмәт, әйдә ал гитараңны. Син миннән җыр яздырып интектерәсең. Ризванның уенда да юк. Бер нинди туган көн юк ди. Аның ничек уйлавында безнең эшебез юк. Коллектив аны котларга тиеш. Традиция. Димәк булай. Беренче булып сүзне отряд командиры ала. Ул барыбыз исеменнән дә сүз белән котлый. Аннан без җыр. Икән. Башла. 1, 2, 3. Ризванның туган көнендә көлеп чыкты кояшта. Ризванның туган көнендә матур сайрадык кышта. 1, 2, 3. Ризванга бүген 21 яшь, 100-гә чаклы яшәсен. Ризванга шуны телибез, яшем булып яшнәсен. Сүзләре бигрәк мәгънәсез инде. Мин бит шагыйрь түгел, Заһирга кушарга идем. Ә син юри шулай язгансың. Яратмыйсың син Ризванны? Ә син яратасыңмы? Бик яратам. Әйдә бар йөгер. Караны Тәнзилә, әгәр дә Заһирны бүтән берәүгә алыштырсам, Нишләтерсең? үземне китәрмен. Беләсеңме нәрсә, дустым? Бетте. Шаярдым гына. Һәр шаярының мәгънәсе була. Шаярырга старып киттегез. Заһир шаярмый. Шаярмаганын үз теле белән үзе әйтсен. Шулай дигелә. Ризванның туган көнендә көлеп чыкты кояшта. Ризванның туган көнендә матур сайрадык кышта. Гомәр китә. Алина белән Дамира керәләр. Дамира строй отрядчылар формасыннан. Менә Дамира, безнең низамыбыз шушында яши инде. Ышанмыйм. Низамның андый булуына мин ышанмыйм. Мин аны 3 ел беләм. Мин аны 15 кенә көн белсәм дә, синнән яхшырак беләм. Син аның күзләренә караганың бармы? Мут бит аның күзләре. Уйнап кына торалар. Сездән башка күз салганым юк иде, сезне күргә зиһенем чуалды ди. Син әйттеме? Мин әйтте. Бүген кич очрашырга сүз куештык. Менә син килеп кумачаладың. Барбыр ышанмыйм. Үз күзләремә күрсең алайса, әйдә кайтабыз. Бүген кич очрашканы күрсең. Юк, Низамны мин хәзер үк күрергә тиеш. Кайда икән? Кайда булсын? Йөридер кызлар артыннан безнең низамыбыз. Алай дим, Алина. Ачуланам. Дустым булсаң да ачуланам. Син эшли торган авылдан Низамнан хат алгач та, башта бераз аптырап калдым. Син шаяртып язгансың дип уйладым. Карасам, Низам кулы. Кирәк бит шундый очрашу. Мин дә якында гына бер автобуска утырдым да килдем. Килсәм әнә әллә ниләр сөйлисең. Син килгәнсең. Менә Низамың нишләп син яңа килмәде икән? Киләм дигән. Эшебез бик күп дигән. Ә безнең эшебез юк. Төзү материаллар җитешми. Бигрәк яратасың ахры Низамны. Яратам, Алина. Яратам. Синнән яшәрмим. Алина, әйдәсе буена. Бәхетле син, Дамира. Егетләргә ышанасың. Ни өчен ышанмассың? Менә мин ышанмыйм. Барысы да бер. Килеп төшкән көнне үк Гомәр исемлесе каршымда сандугач булып сайрады. Имеш, бер күрүгә гашыйк булган. Менә икенче көнне синең Низамың янымда бетерелде. Түгел. Низам андый түгел. Кызлар белән сөйләшмәскә, бары тик эшкә генә күңел бирергә улам диткән. Хатында шулай язган. Синең турыда гына уйланам дигән. Дамира. Беләм мин аларның антларын. Ишәвалар ант итүчеләр. Ә араларында иң ышанычсызы Низамың. Әйе? Менә Ризван дигәне булса әле ышанырга да булыр иде. Ансын чынлап та сөйләштерү бик авыр. Бер-ике тапкыр сүз кушып караган идем. Бирешми. Нигә шулай усал итеп шаяртасың инде, Алина?
2 ел Казанда укып та, шул ук авыл кызы булып калгансың, Намира. Ә менә мин Алабугада укып та синең кебек түгел. Кешеләрне сынау кызык ич. Намира. Бар әле бар палатка артына кач әле. Нигә алай? Тизрәк инде сөйләшми торган егет килә, сөйләшеп карый. Шаярма инде, Алина. Намира бар инде тизрәк. Алина, шаярма инде. Палатка артына кач инде. Исәнмесез? Хәерле кич. Хәерле кич. Нигә сез кешенең гитарасын рөхсәтсез аласыз? Урынына куегыз. Аннан соң Гомумән, сез сәламгә каршы сәлам бирмәдегез. Исәнмесез? Нигә сез бу тирәдә чуаласыз? Монда килеп йөрергә мин сезгә рөхсәт итмим. Гафу итегез, мин әнә теге өйдә фатирда торам. Чишмәгә суга, елгага су керергә төшәм. Ә сукма сезнең палатка янынан үтә. Беләм. Сез клубта клуб мөдире булып эшлисез. Клубыгызда утырыгыз. Сукмактан үткәндә биредә тукталып торасы булмагыз. Ах, шулай юкмыни? Әйе, шулай. Бауның тик ягына чыгыгызны үтенәм. Әгәр дә чыкмасам? Чыгыгыз. Юк. Тиз булыгыз. Сез үзегезне бик тә ямсыз тотасыз, сеңелкәш. Гафу итегез. Ризван шатыр эшенә кереп китә. Кабатлап әйтәм, сез үзегезне бик тә ямсыз тотасыз. Сезнең инде әгәр бик шаярасыгыз килә икән, әнә, Гомәр кайтканны көтегез. Шаярга безнең ул ярата. Ә миңа Гомәрдән шаяру күңелсез. Һәм гомумән безнең низамны тынычлыкта калдырыгыз. Ә низамның ни катнашы бар? Мин беләм, мин күрдем. Низам сезне күргәч үзгәрде. Һәм сез, шуңардан файдаланып, аның белән берничә тапкыр сөйләштегез. Аннан соң елгада бергәләп йөздегез. Сез? Нәрсә, мин? Сез мине күргәч үзгәрмәдегезме? Юк. Хәерле булсын. Бәлки мин үземне чыннан да ямсыз тапканмындыр. Сезнең яныгызга яланып килгән кебек килеп чыккандыр. Әйе. Мин ниһаять аңладым. Булай ярамый икән, килешми икән. Ләкин минем бүтән чарам юк иде. Мин сезнең турыда уйлап, төн йокларымны йокламый башладым. Сез мине күрмисез дә. Гафу итегез.
Әмма сіз дә миңа тупас сүзләр әйтеп, мине рәнҗеттегез. Мин бит сезне рәнҗетергә теләмәгән идем. Мин дә үземне ямьсез тотарга теләмәгән идем. Ярый. Алай булса, сез инде мине тупас сүзләрем өчен гафу итегез. Юк, сез мине гафу итегез. Сез кая барырга шулай матур итеп киендегез? Бүген минем туган көнем. Котлыйм, бәхетле булыгыз. Рәхмәт. Сез ни өчен миңа шулай текәлеп карыйсыз? Чөнки сез шибәр. Рәхмәт. Сез сөйкемле. Рәхмәт. Сез серле. Сезгә шулай кичләрен палаткадан чыкмыйча йоклап ятасызмыни? Соң һәр кичләр дип. Гафу итегез. Biz ант иткән идек шул. Сез ант иттегез? Әйе. Мин ант иткән идем. Ант иткәннәр. Ай. Төннәрен су буенда шундый рәхәт. Елганың әнә теге борылышында минем яраткан басмам бар. Кайвакыт шунда төшеп утырам да, бер ялгызым гына уйланып утырам. Бер ялгызыгыз? Бер ялгызым. Гомер, Низам кебекләрне яратмыйм мин ал җилбәзәкләр. Менә сезнең кебек төпле, акыллы кешеләр белән сөйләшеп утырасым килә. Җилбәзәклек минем үземдә дә җитәрлек. Әйе. Җилбәзәклек кызларга килешсә дә, егетләргә бер дә килешми шул. Димәк, сез мин ачуланмыйсыз? Мин әйтәм, елганың әнә теге борылышы, чыннан да матур икән бит. Төннәрен күрсәгез аны, Ризван. Бер ялгызым, елга буена, басма өстенә, шундый рәхәт. Алина, ярамый. Шундый рәхәт. Алина, бауның теге ягына чыгыгыз. Алина. Нигә? Алина, әнә тегеннән Низам кайтып килә. Низам? Әйе, Низам. Низам инде, Алина, Низам дим бит, Низам. Алина. Ярар. Алина. Ярар. Мин бүген дә яраткан басмама төшеп утырам. Бүген мине котларга тиешләр иде. Отряд белән. Сак буласың анда? Юк. Мин озак булмам бүген. Сабалагыз. Хушыгыз? Кичкә кадәр. Киләм бит. Елганың теге борылышында. Әйе, елганың теге борылышында. Сабалагыз. Хушыгыз? Чау. Амира, тизрәк палат картына каш, Низам килә, бар инде, тизрәк кер инде. Низам, бар инде. Сез Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артистлары башкаруында күренекле драматург Туфан Миңнуллин әсәре буенча эшләнгән «Ак тәүбә, кара тәүбә» исемле спектакльнең беренче өлешен тыңладыгыз. Аның икенче өлеше бүген 13:10 яңгыраячак. 1977 елда магнитофон тасмасына язып алынган бу спектакль эфир өчен тавыш операторы Айсылу Гыйләҗетдинова, режиссер Госман Әхмәтҗан, мөхәррир Рөстәм Акъегет тарафыннан әзерләнгән. Казан сөйли. 13:10. Әдәби драматик тапшыруларыбыз дәвам итә. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер игътибарыгызга Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артистлары башкаруында күренекле драматург Туфан Миңнуллин әсәре буенча эшләнгән «Ак тәүбә, кара тәүбә» исемле спектакльнең икенче өлешен тәкъдим итәбез.
Спектакльнең режиссеры Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты Рауил Тумашев. Музыкаль бизәлешен композитор Фасил Әхмәтов эшләгән. Концертмейстер Сафиян Ибраһимов. Рольләрне башкаралар: Ризван Нури Әхмәт Сафин, Низам Бәрхәт Гәрәев, Заһир Рифгат Галиев, Гомәр Наил Шайхетдинов, Тәнзилә Дания Ганиева, Әминә клуб мөдире, Зөләйха Аубакирова, Нәҗип гармончы егет Айдар Хафизов, Дамира Низамның сөйгән кызы Хаҗар Шакурова. О, Алина. Қолымдағы yüzігімнің исемнәре Алина, күзләре кара-карлыган иреннәре Алина. Алина, кемне көтәсез? Нишләп белмим, егетләр көтеп утырырга тиеш. Гитара күрдем дә тукталдым. Гитара күрсәм, тыныч кына үтеп китә алмыйм. Ай, менә мин сезне күрсәм, тыныч кына үтеп китә алмыйм. Сөйләгән буласыз инде. Ышана дип уйлыйсыздыр. Менә монысы дөрес. Ышанмагыз сез миңа, Алина, ышанмагыз. Ышаныгыз дип әйткәнем дә юк, гомумән ышанычлы түгел мин. Ләкин мин сезгә ышанам, Алина. Ышанам, ник алдашыйм? Азмыдыр, күпмедер вакыт үтәр, һәм сез миңа ышанырсыз дип ышанам. Ышанучыларыгыз миннән башка да бардыр әле? Бардыр, әлбәттә, ник алдашыйм? Ләкин кирәгеннән артык ышансалар да күңелсез. Беләсезме? Кызлар егетләренә, хатыннар ирләренә, карчыклар картларына чак кына шикләнеп карарга тиешләр. Чөнки алай булай булса, көтелмәгән булмасын. Егетләр кызларга? Монда инде икенче мәсьәлә, кызлар, хатыннар, әбиләр ышанычлы булырга тиеш. Менә мин шундый кызны эзлим дә. Табылганыгыз юкмы? Әлегә юк дип әйтсәм нәрсә диярсез? Алай икән диярмен. Шуннан Эзләвегездә дәвам итегез. Эзләвемне дәвам итәм. Һәм сезгә ышанам. Димәк, без табышканбыз. Мин сезгә ышанмыйм, сез миңа ышанасыз. Инде нишләргә? Кичләрен очрашырга. Сез бит кызлар белән сөйләшмәскә ант иткәнсез, ант белән шаярмы? Махаббат мәсьәләсендә бер адәм заты да антында тормаган. Нишләп мин генә тормыш законнарын бозарга тиеш? Димәк, ант мәсьәләсендә дә ышанычсыз. Ант белән антның айырмасы бар. Минемчә юк. Алина, юкка сүз көрәштермик. Сез минем белән очрашырга ризамы? Калганы минем эш. Булай да очрашып торасыз ич? Нәрсә ул көпәкендә су буенда унлаган күз карап торганда? Алина, икәүдән икәү генә калып, рәхәтләнеп сөйләшәсе килә. Ярар, мин риза. Тик авылда түгел, Казанда. Казанга кайчан киләсез дә кайчан күрешәбез? Минем Казанда иң якын иптәш кызым бар. Без бергә авылда үстек, бергә 8 классны тәмамладык. Мин Алабуга культура арту училищесына укырга кердем, ул уны бетереп КХТИга керде. Хәзер 2нче курста укый. Дамира исемле. КХТИ? Дамира? София Дамира. Матур исем. 2нче курста? 2нче курста. Авылдашлар? Дуслар. Мин бит бу авылныкы түгел, мин монда эшлим генә. Алина, зәңгәр күзлеме? Кем? Иптәш кызыгыз. Зәңгәр күзле. Зәңгәр күзле. Алина, бит эчендә бәләкәй генә мине дә бармы? Менә анысын хәтерләмим. Битенең монау җирендә кечкенә кара мин. Менә монда. Миңа юк. Бугай. Әллә бармы? Хәзер сорыйбыз. Дамира, әйдә, күрен әле. Карыйк әле бит эчендә мин бармы икән?
Алай икән, былай икән. Шулай. Дамира, гафу ит! Дамира, гафу ит! Шул ук урын. Вакыт төн. Резванның туган көненнән таралганнар. Өч егет тә үз территорияләрендә утыра. Гомәр гамак өстендә үзенең гитарасы белән. Йокларга. Утырыйк әле, Резван. Төнем ату. Иртәгә эшкә. Эшкә дисең, Резван. Эшли башлагач үзең әллә ни куандырмыйсың? Иртәгә эшкә дип тә болай гына әйтәсең бит син. Начальник булырга яратканга гына. Без синең белән сөйләшмибез, иптәш Шәйхетдинов. Син теләсәң нишлә? Йокларга иптәшләр. Утырыйк инде. Коткага бирелмәскә. Дөрес, ант икән, ант. Гомәр, Ау, әллә бу җир шары малай чыннан да түгәрәк микән, ә? эш пешмаклы ди. Синнән сораган мин җүләр. Җүләрлегеңне әле генә белдеңме ди? Егетләр йоклыйлар. Бәй, bu шақтан кеше йоклаймы? Менә мин бөтенләйгә йокламайым. Топ-туры шушыннан көтүгә. Нәмәгә син уйнамайсың, апайым? Hey, кайынды казмыйнына гармонга җитеп. Аңладың инде, апайым? Аңладым, Нәҗип абый, аңладым. Акырырак сөйләшегез. Син минем янга төшеп утыр. Була ул. Нәмәгә син йокламайсың, апайым? Hey, үзең әйтмешли сәгатенә кем йокларга ятсын? Бер кызны көтәсеңме? Кайсы кызны? Бер кыз сезнең янга килеп йөрөй. Алинәме? Исемен әйтмәем. Менә бу беләкне күрәсеңме? Күрәм, Нәҗип абый, күрәм. Әгәр дә ул кызның да башын әйләндерсәгез, барыгызны бергә өеп куеп ярам. Алай димәгез инде, Нәҗип абый. Ярам. Юк, бу егетләрдән булмый. 6 ел күзем төшеп йөргән кызны алып киттегез. Без түгел бит. Барыбер сезнең иш. 6 ел күзегез төшеп йөргән. Шул турыда үзең әйткәнегез булдымы соң? Кемгә? Кызга? Әйтмәдем. Нигә әйтәйем, тәмен югалтып. Монысына да әйткәнегез юкмы? Үзе белсә белсен, әйтмәем. Үзләре белмиләр шулар, Нәҗип абый. Сезгә ничә яшьсең? 30. Картаеп барасыз шул. 30 яшь, егет кешенең өлгергән чагы, күмере төшкән чагы. Соң алай булгач, күзегез төшеп йөргән кызга әйтегез дә өйләнегез. Юкса чыннан да алып китүләре ихтимал. Үзе сизсә өйләнәем. Тагын 30 ел егет булып йөрәчәксез. Йөресен. Апайым, казмыйның да уйнап карайыммы? Хәзер. Рәхим итегез. Син Алина шикелле, рәхим итегез дип сөйләшәсең икән.
Sen çöksende ellerde güne Bulmay. Apay. Üret meni bu qaz mo'yinida o'ynarga. Siz bit gitarı yaratmışsınız. Meni үйренeyim de taşlayayım. Yok, bugün bulmay. Ertaga gelirsiniz Necip abi, bir. Yarı yalaysa apayım. Apayım. Eyde benim bilen su oyuna. Ondan işimiz. Garmunda oynab, jırlap yürüymiz. Ertaga ertib turasi var şu. Yarı yalaysa apayım. Sağ ol. Sağ olunuz Necip abi. Sağ olunuz. Nizamettin. Pay ultattin. Kaptım. Paya varasın. Kurdun bitkiş bilen. İşler şu oldu bir. Süzümünü tığlarga da tilemişe gitip bardı bir. Artlarından da yığırgan idim. Yakın kilmediydi Damire. Hazır nişlerge jıynasın. Nişlerge. Sen ul bit vali nelerde? Kurup anlaşırga kirek iş. Birgen antın var. Bulsa. Antın bulmasa bulay koşup da yürümez idim. Gitir de barır idim. Onttan koşup bulma Nizam efendi. Sen de Rizvan bulma ya. Onun da yukarı gitkenin kütüp köp mü vakitim öttü. Rizvan'dan ışkınsan da minden ışkın almazsın. Şın mı? Şan. Svincesin Ömer. Antın bızvan. Hıyanetçi. Yörer indi, zurga jiberme indi. Şoyardım gına bitmiyor, şoyardım gına. Dege jülerler, nerse işlerler biten deyip yürü şoyardım. Son uzunda kurup durdun bitindi, jırlaganda, süleşkende bir kuzim gil kilip durdu. Bari bir jibermeye şepmin. Ay, ona kalsan işlet alasın, kitem de baram. Rizvan'ını uyatam. Demek sotasın. Birge okup yürüyen dostunla, kursdaşınla. Ayağın kolun beylep, suygan kızından ayırıp alıp, şul bürokrat Rizvan'a satasın. Onda zahir de var. Demek seni ulep yaratkan nizamını, şahir bulurga hıyalanıp yürüyüşü Mecnun'ga, zahirga satasın. Güldürme Nizam. Bütmez doğar satıp birge jüler mellemeyin. Yarıyalaysa uyat. Uyatıp nişli alasın. Gitem de varam. Var. Biz senin bilen sileşmeyecek biz. Nizam diyen kişi bizning için bulmayacak. Ömer. Jiberinde. Tizgini anlatam da koytam. Yaratan bitminanı, yaratan. Mahabbeti bizde uyturma Ömer, kutkara. Yarar indi bir yola. Rahmat Ömer. Hey, tukta. Nerse? Küretirip antının bızılığını tilemeyim. Bar, kirip yat. Min yıklalaş gidersin. Ömer, olay etmeyindi. Bileysin mi, men seni tirbetip yokladım. Yatalı yat, mene şulay, yat. Mene şulay, elli belli bavik, demli tatlı düşler. Ya, yıkasın bey. Temelap. Sarıklarda yıkladı indi. Biz mamin çağırgan jirni. Sarıklarda tügül, tavuklarda. Yara, tavuklarda. Tavuklarda yıkladı indi. Yıkladı indi tügül, yıklamay eli. Yarar. Sarıklarda yıklamay eli. Tavuklarda yıklamay eli. Halıklarda yıklamay eli. Sen tınışlap rahatlanıp yıklarsın yeme. Elli, au, belli, bau. Ömer, buldu mu? Buldu. Yukağa gittin mi? Gittim. Olaysa men de gittim. Rizvan, ayol tuttun. Sen
Нишләп йокламыйсың әле? Йоклаганым да уяттың. Безнең Низам кая? Палатка бергә кирип киттегез? Ул юк. Алайса белмим. Беләсең. Белсәм беләмдер. Әйт, кая китте? Туктале, син нәрсә миннән сорап аласың? Син кем дә, мин кем? Менә анысын инде киләчәк күрсәтер. Күрсәтсә күрсәтер, әмма ләкин син кирип ят. Нәрсә? Кирип ят. Төнгә каршы чыгып китмә кызлар эзләп. Туктале, син мине кем дип беләсең? Кемлегемдә эшем юк, ант иткәнеңне күреп тордым. Мин бит Низамны алып кайтырга гына барам. Сабый түгел, үзе дә кайтыр. Кайчан? Бүген булмаса иртәгә. Иртәгә соң була. Антын бозып өлгергәнче алып кайтырга кирәк егетне. Бәлки ул кызлар артыннан китмәгәндер. Шигем бар. Шигең булса, үзем барып алып кайтыйм әле. Юк. Юк. Гомәр, юк. Соң аның нишләп биргәнен мин үз күзләрем белән күреп кайтырга тиеш. Әйе. Ой, мине. Үз күзләрем белән күреп кайтырга тиеш. Тәнзилә. Сагир, чак. Нигә? Нигә? Тәнзилә су буйлашып китте, бер үзе. Ярамый Гомәр. Кара каласың син Тәнзиләдән. Шыдап торыр да, тикерер дә, китер дә барыр. Ана хәзер үк монда туктама да, сөйләшмә дә. Барысы да синең аркаңда. Мәҗлеснең уртасында йокларга вакыт дип кайтып киттегез. Соң Резван бит. Резван. Ул үзе юк. Син чатырда. Ул бит Низамны алып кайта. Син ул Низамны эзләп тапканчы син Тәнзилә белән сөйләшеп өлгерәсең. Нәрсә турында? Кәбестә турында. Кәбестә каршы. Син яратам мин сине Тәнзилә дигән. Соң ант иттем бит Гомәр. Эй, Шагир, Мәҗнүн. Бар, кирип яталайса. Соң ачуланма инде Гомәр. Антымны боза алмыйм. Син шулай диң. Тәнзилә диң. Мин сине яратам. Әмма ләкин әлегә яратам дип әйтә алмыйм. Мин ант иттем диң. Яратам дип әйтте. Ничегендә әйтмим дип әйтәсең ди. Ярый алайса. Бер ничек тә әйтмә. Тик минем ашуымны китереп монда йоклап ятма. Йокламам бит мин. Ничисең соң син? Уйланам. Уйланам. Теге егет гармунны моңлайтып уйнар. Ул да сиңа ашаган, мәхлук. Мыскыл итмә Гомәр. Итмим. Итмә. Әйдә Тәнзилә янына бармаса минем белән. Теге гармунчыны эзләп табабыз. Курыкма, мин кызлар түгел. Антың бозылмас. Тик зинһар өчен ятма монда, үз-үзеңә төрмә ясап. Әйдә. Гомәр бармый. Әйдә инде. Гомәр. Только малай син минем яннан китмәсең инде, ярыймы? Менә шабуым атылып йөрсең, яме. Ярар. Кара Гомәр. Резван кайтса нәрсә дип әйтер икән, ә? Алла бәндәсе. Үзем җавап бирәмен. Үзем. Әйдә. Ярый, Аллага тапшырдык. Елга яры. Елга эченә кертеп ясалган тар гына басма. Алина белән Дамира керәләр. Син алай ук булма, Дамира. Без бит яшьләр. Ни өчен иртә картаерга? Уйнап, көлеп, шаярып калырга кирәк. Шаяруның көлүнең чамасы була, Алина. Я, ни булган ул чаклы? Синеңчә бәлки бер ни булмагандыр. Ә Низамга мин моны гафу итмәячәкмен. Зурга җибәрмә, Дамира, ярата ул сине. Юк. Күзләренең төсен, бит тышындагы бәләкәй генә миңне дә хәтерли. Андый җегетләр сирәк була, Дамира. Кирәкми, Алина. Әйдә кайтабыз. Иртәгә иртүк китәм. Яратмый ул мине. Яратса, шушы хәлләрдән соң эзләп табып, гафу итенер иде бит. Соң ант иткән. Синең белән сөйләшергә ант итмәгән. Әллә көнләшәсеңме? Юк. Дамира, карале, ярысында кем ул? Низам килә, Дамира. Алина, кайтабыз. Дамира, юк, туктале, күзәт тигән нәрсә икән, тукта әле, Дамира. Алина,
Дамира, монда килә. Алина кайтабыз. Дамира, бәлки гафу үтенергә телидер, ә? Кирәкми. Кирәкми. Бар кайталайса, ә мин көтәм. Кемне? Низамны. Нәрсә? Әйдә, Дамира, качабыз инде тизрәк. Jömüldüp yanalar Galemde hisapsız yıldızlar Ne yaşan yüreğim birgine Ne yaşan yüreğim birgine Ne yaşan Kubiken bu kızlar Ney eşen yüreğim dergine Ney eşen yüreğim dergine Ney eşen kubiken bu kızlar Yıldızlar yakında yırakta Arada iyi yakın yıldız var Yırakta yakında kızlar kup Yırakta yakında kızlar kup Yürekte yakın bir kız var Yırakta yakında kızlar kup Yırakta yakında kızlar kup Yürekte yakın bir kız var Ышанмыйм. Дамира, Ышанмыйм мен сиңа. Дамира, Телисеңме ант итеп, ә? Син көненә 10 мәртәбә ант итәсең. Дамира, сиңа биргән антым берәү генә. Телисеңме тезләнәм, ә? Низамыңның адам хурына калып тезләнеп торуын телисеңме? Тезләнәм. Алина, үтенәм сездән зинһар китеп торыгыз, ә? Юк, сез минем каршыда да тезләнергә тиеш. Анысы ни өчен, Алина? Миңа мөхәббәт аңлатуыгыз өчен. Аңлатмадым бит инде, Алина. Ошыйсың дип кенә әйттем. Соң аның нәрсәсе гаеп? Әлфинурга да, Нәҗибәгә дә, Гөлнурга да әйттем мин ошыйсың дип. Җир йөзендә кызлар күп булганга мин гаеплемени? Тик мин берәүне генә яратам, берәүне. Ышанмыйм. Дамира, ышана идең бит син миңа, ышана идең. Кемнәр соң синең йөрәгеңдә шик уятты, Дамира? Кызлар егетләргә ышанмаска тиеш дип кем әйтте? Алина, соң җүләр бит мин, җүләр ни сөйләмәс. Шул тилелегем аркасында юри генә Ризванга ярдым. Аңардан көләр өчен генә юри синең белән сөйләштем. Булай икәнен белгән булсам. Икенче тапкыр ак тәүбә, кара тәүбә. Их, Дамира. Мәңге бәхил бул, хуш! Низам! Дамира, гафу итәсеңме? Белмим. Бел инде, Дамира. Казанга кайткач. Узакмыни? Узак, бик узак. Аңарчы үләм мин. Үлмисең, Низам. Үлмисең. Син егетләргә биргән антыңда тор. Бер кызга да карама, бер кыз белән дә сөйләшмә. Кичеккәч палат кешеннән чыкма. Көләсеңме ни? Чынлап әйтәм. Чынлап? Әйе. Дамира, әгәр дә чынлап әйтсәң, гел синең шәгенә эшләрмен. Палат кешендә гел сине генә уйлап ятырмын. Әгәр дә тагын килсәң нишләрмен? Бүдән килмәм. Үзем барырмынмы, Дамира? Хатлар гына язып торырсың. Синең хатларыңны уку миңа рәхәт булыр. Рәхмәт, Дамира. Дамира, үбәргә рөхсәт итмисең ләеме? Әйе. Дөрес, Дамира. Синең урында мин дә нәкъ шулай эшләгән булыр идем. Үбәргә дип үрелсәм, Казанга кайткач дияр идем. Казанга кайткач, әйеме, Дамира? Әйе. Күрешкәннең беренче көнендә үк кочаклап алып,
Иптәш Рамазанов. Ризван. Хәерле кич, Ризван. Хәерле төн. Эләктеңме? Эләктем. Ризван, менә таныш бул, Дамира. Бу безнең Ризван. Исәнмесез, Ризван дигән Дамира? Исәнмесез, Ризван? Исәнмесез? Алла икән. Әйтсәң әйт инде сүзеңне. Бер сүз дә әйтмим әлегә. Дамира, әйт алайса без киттек. Алина кайда икән? Кем дисез? Юк, сезгә әйтмим. Хушыгыз. Сау булыгыз. Алина! Чау! Рамазанов, ашыкма. Нәрсә, Ризван? Китә бит. Китсен, эзләп табарсың. Шулай дигән, Шулай инде, шулай. Шулай икәнен күреп торасың бит. Ашыкма. Эй, җүләр булды мин сезгә бәйләнеп. Икенче тапкыр ак тәүбә, кара тәүбә. Ашыкма, бире кил. Нәрсә? Гафу итәм. Соңгы тапкыр. Гомәр Белмәсен. белмәс. Стахир, сизмәсен. Сизмәс. Бар. Киттем. Ышкын. Басмасы шушы. Әсмасы кайда моның, Басмасы, әсмасы. Басмастында әсмасы. Миннән тагын юморны аңламыйсың дип көлгән булалар. Аңлыйм ич менә. Басмасы, басмастында әсмасы. Кая киткән әсмасы? Килер аның әсмасы. Әсмасы ла, басмасы. Алина. Тәнзилә. Хәерле кичләр, Тәнзилә. Хәерле кич. Нишләп утырасың биредә? Утырам әле менә. Әсмасы ла, басмасы. Аңламассың сезне. Тәнзилә. Тәнзилә. Нәрсә? Әгәр мин сиңа яратам дисәм, син нәрсә диярсең икән? Чынлапмы? Синнән бу сүзләрне ишетү куанычлы. Тарих моны онытмас. Алтын хәрефләр белән язып куяр. Тик менә Заһир белән эшләрбез икән. Ни? Ул да бит мине ярата. Яратам дип әйткәне бармысың? Хәзергә юк-югын. Димәк, мин беренче, бу сәбәр икенчедән Тәнзиләне бер генә егет яратырга тиеш дигән закон юк. Ә минем берәүне генә яратырга хакым бар. Ой, әнә, Гомәр сине эзләп чыккан. Кем? Гомәр. Тәнзилә, мин сине күрмәдем. Ничек инде күрмәдең, күрдең ич? Күрдем, ләкин күрмәдем. Аңладыңмы? Аңламадым. Миңа моннан ничек булса да тиз генә китәргә кирәк. Юк инде. Туктаттың, мәхәббәт аңлаттың. Хәзер инде качмакчы була. Ярый, күрдем. Ләкин очраклы гына. Аннан соң Тәнзилә шуны бел. Мин сиңа яратам дип әйтмәдем. Ничек инде әйтмәдең ит? Ярый инде Тәнзилә. Гомәр белмәсен, Гомәр сизмәсен. Дәдә бик озын. İsənmisiz? Xeyirli tün, Nizam. Nizam түгел ул, Тәнзилә ул. Şulaymı ne? Sen Nizam'ı izlep şey bitkeydi geç. Izledim de bit. Гомәр, biz bit Тәнзилә белән бирдә очраклы гына очраштык. Нигә? Һәм Ризван миңа яратам дип әйтмәде. Әйтмәдем, Гомәр. Гомәр, әгәр дә сез теге малайны күрсәгез әйтегез аңа, кайтып йокласын. Ә мин аны эзләүне дәвам иттерим әле. Eller ilerişlerine bu dünyada. Tenzile bilen tın ortasında Rizvan basmasında tıralar edip etseler, sen de aşanmaz idim. Инде менә хәзер ышанырсың. Yarı, ışansam ışarmın, min hazır. Тиз генә чыгып китә дә Заһирны җитәкләп керә. Hayda,
Мен Низамны деп шабам. Bu kızını men kelgancha jibermayman. Ama aytay so'zim bor. Qorani jiberma. Jiberma. Gumar! Gitmeyin Tanzila. Gitsem ne aytırsın? So'ng Gumar jibermasga qo'shdi. Gumar qo'shdimi ne? So'ng jiberme. So'ng bit men sizni tutib tura olmayman şimdi. Gel şulay kişi qo'shqanligini ishlatirgan bo'lsang, nechik etib yasharbiz biz sening bilan? Nechik deding Tanzila? Bir nida aytmadim. Yasharbiz dedingiz. Yasharbiz bo'lgach, birga yashab bo'ladi tugilmisan? Birga, ikki, umr bo'yi. O'ylab aytdingmi Tanzila, o'ynab aytdingmi? Men de bit filologiya fakultetida o'qiyman. Sizlarning keragini sayli bilan. Rahmat. Ne uchun rahmat? Sizlarning motorini sayli bilan uchun rahmat. Sen de bit she'rlar yozasan. Ko'nglimda menim uchun birgina da motor so'zlar yo'qmi, Zohir? Menim ko'nglim to'la motor so'zlar Tanzila. Sen shularning birarsi menim uchun qizg'anishmi? Yo'q Tanzila. Minalarim barsında sen aytgan bo'lar edim-da bi. Sen ayt Zohir. Amin qo'y shundan berli kutda. Kutam. Rahmat Tanzila. Amin alay deb o'ylamaydim. Ko'nglimning qillari bor tibralmagan. Qillarimdakilarim bor kilanmagan. So'zlarim ko'p, sirlarim bor silanmagan. Shov shashakli jaylarim bor jaylanmagan. Nechik etib yashar biz sening bilan? Yuragimda sog'ish tugil, kunda bayram, yor sulani bo'yni yonda aylan-baylan. Yo'llarimning ishali dinalmagan, hislarimning tizginlari baylanmagan. Nechik etib yashar biz sening bilan? Siqlanam men sana Zohir. Siqlanam, ham qo'rqam. Saqsiz qilanib, ko'nglingni shilparama ketiraman deb qo'rqam. Tanzila. Narsa Zohir? Yo'q, yaramay Tanzila. Narsa yaramay? Antni buzarga yaramay. Nindi on. Boshqalarga qo'shilib ne ishlavini bilmay ishlav on bo'ladimi? Rizvon bilan Nizam shoyarganga sen shunlab turib o'shangansan. Ant bilan shoyarib bo'lam? Bo'lmay. Demak, ikkinchi taqir ont etganda ne uchun ont etganingni ham ont so'zining ma'nosini bilib ont etarsan. Lekin bit men ont etdim. Sen uni tushundagina ko'rding deb hisobla. Tushdagina tugul shu. Endi o'z tilim bilan. Olasa bizning bu silashuvlarda tushundaginadir endi. Yo'q Tanzila, yo'q. Ya nechik Zohir do'st? She'r yoziladimi? Yozila G'umar, yozila. Yozganlaring komissarga ashiymisan? Bir kishi. Begaybat. Endi Zohir bor. Tanzilani uzatib qo'ydan bunda kelganmi? Ne uchun? So'rab yurmasin eri dunyoda. Qo'shqanni ishla. Esingda G'umar. Zohir hozir siz qo'shqanligini ishlamayashak. Shulaymi? Bek yaxshi. Mening ko'pdangi xayolima sen erishgansan Tanzila. Ammo lekin bu yo'li Zohirning seni uzatib qo'yib, bunda keraklanib kelishi kerak. Agarda men ketirga tilamasam, tag'in dayvatrak. Baraqiz bar. Hayda, ana anda qo'ltiqlashib yuritirgiz, yami? Men sizirg'ash bunda kelib yetarsiz. Men sizg'iruga. Hayda Tanzila. Baraqiz bar. Sandıgaç kunarmı tallarıga, hey sandıgaç sayrarmı tanlarına. Bu jirde mehabbeti bulmasa, Sen Nizam'ını taptın mı? Taptım bitey. Koydan ey? Palatkada yıklap yata. Bulmasak? Bulgan bitey. Zohirda qaytib yatgan, bar qang'irib yurma, sen de qaytib yat, bar. Yo'q. Men qaytmayman hali G'umar. G'umar, siz mendan kulasiz endi yemi? Nek? Yumor nomlamay degan bo'lasiz. Bilasizmi, men bugun bir qiziqli yumor siz o'ylab chiqardim. Yali. Basmasi bor, asmasi yo'q. Nishik? Basmasi bor, asmasi yo'q. Qiziqli yumor edi G'umar. Eskitkish. Men o'ylab chiqardim, boyag'ini. Hayda, qaytamiz yumorni o'y. Qo'ya.
Қайда яшәгәнеңне оныттың әллә? Юк. Unutmadım. Мен кайтмыйм әле гомер. Антыңны бозасың, Ризван. Антның монда катнашы юк. Соң инде үземнең туган көнемдә басма өстендә ялгызым гына басып торырга хакым бардыр ич. Бар әлбәттә, бар. Ярый, мин кайтыйм әле. Килә башлады. Ярый гомер, сау бул. Сандугай сайрарымы талларда, хай. Сандугай сайрарымы таңнарда. Бу җирдә мәхәббәт булмаса. Ялгышмагансыз. Басманы эзләп тапкансыз. Алина. Эзләмәдем Алина. Үзе шырады. Юлыгызга чыгып ятканмы ни? Әйе. Нинди матур. Искиткеч. Елга да бик матур. Гаҗәеп. Йылдызлар да бик матур. Синесе дә юк. Алина, сез курыкмыйсызмы? Нәрсәдән? Нәрсәдән түгел? Кемнән? Кемнән? Миннән. Ни өчен? Төн бит. Булса ни? Аула урын бит. Булса ни? Нәрсә? Мен килдем бит. Күреп торам. Сезнең чакыруыгыз буенча килдем. Ә мин сезне чакырмадым. Туктагыз әле. Сез нәрсә мин ахмакка саныйсыз? Мин бит намык белән сөйләшкәнне аңлыйм. Абыйың филология факультеты студенты. Гафу итегез, онытканмын. Зарар юк. Яшисез? Кулыгыздан тотам. Ни өчен? Бу нинди тиле сорау? Шуны белмәскә. Чынлап та белмим. Йөрәк тибешеме тыңлар өченме? Алина, сезнең йөрәк тибешегез миңа нәрсәгә? Врач түгел. Аңлагыз, Алина. Мин әгәр менә шулай иттереп сезнең кулыгыздан тотам икән, бу инде мәхәббәт аңлатып биргесе. Аңладыгызмы? Аңладым. Ләкин сезне күрмәсәм, белми үләсем икән. Соң инде. Инде нишлибез? Индеме? Инде мәхәббәт турында җитди итеп сөйләшә башлыйбыз. Аңлагыз, Алина. Мин шаярмыйм, мин чынлап. Әгәр дә мин ни дә булса әйтәм икән, бу чын. Һәм мин минем сүзләремне чын итеп кабул итүләрен таләп итәчәкмен. Аңлашыламы? Аңлашыла. Ялгышмасам, сез кызлар белән сөйләшмәскә ант иткәнсез. Итсәни, антны бит мин иткән. Сез түгел, нигә борчыласыз? Булай гына әйтү. Булай гына әйтү өчен нигә сүз әрәм итәсез? Алайса дәшмим. Дәшмәгез. Һәм мин сөйләгәнне генә җитди итеп тыңлагыз. Алина? Алина? Димәк, беренче менә булай, Алина. Нәҗип. Апайым, теге вакытта берәү үгез ычкында, бу юл ычкын алмассың. Алина, мин алар кебек матур итеп сырлап сөйләшә алмаем, туп-туры ярып әйтәем чыкмасмадан. Нәҗип абый нишәвегез? Нәҗип абый түгел әле, миңа 30 гына яшь, сиңа инде 20 чыкмасмадан. Юк. Бер кайда китмәенчә янында басып тор. Мине тиң күрмәсәң дә бер юлга мине тыңла, яратмасаң соңыннан әйтерсең чыкмасмадан. Чыгам Нәҗип абый, чыгам. Син селкенмә, апайым. Әйсез. Шаярмагыз. Мин шаярмайым, апайым. Сиңа бу якка юл юк, әнә теге якка йөзеп чык. Мин сезнең авылыгызга культура йорт салырга килгән кеше. Мине хөрмәт итүегезне үтенәм. Культура йортын төнне басмасында салмыйлар, апайым, сикер суга. Алина, әйтегез инде шуңарга. Шаярмасын инде ул. Хәзер мин берәүне дә тыңламаем, сикер суга. Мин бит йөзә белмим. Кычкырма, апайым. Мин курыкмаем. Колхозга председатель, авылга мин хуҗамында. Йөзә белмәгәч басма өстенә кермиләр, аны сикерт шум. Син, якын килмә. Якын киләсе булма.
Шуны бер, әгәр дә менә шушында суга батып үләм икән, мин бит сине судка бирәм. Шүрләдеңме? Әйт, Нәҗип абзыкаем дигән. Исән сау җибәрсәң, Алинәнең кырына да килеп карамаем, ак тәүбә, кара тәүбә дигән. Ак тәүбә, кара тәүбә. Инде хәзер шул тәүбәңне җыр белән әйтеп бир. Нәҗип абзый, мин бит җырлый белмим. Суга тибеп төшерсәм өйләнерсең. Я, башла. Уфа безгә ярак түгел. Эх, телефон алдырмагыз, телефон алдырмагыз. Җырла диеп, җырлатып. Тавышсыз алдырмагыз. Шулай апайым, кычкырыбрак, менә булай. Обидәнең аръягында төшеп калды галусыма, төшеп калды галусын. Тагын берне җырлап җибәр. İşitirsin tavasını, işitirsin tavasını. Yani? Balıktır juylan balıdağımını. Bayılı taptına mutluluktan, şu bayılı taptına mutluluktan. Jırlıysam kilip jırlamın. Jırlım şaram yokluktan, şu jırlım şaram yokluk. Şulay apayım. Нәрсә булды? Yoqlarga yatқан жерден шақырдылар. Siz, barınız da mı? Bunda. Sın, ağlığız indi bu kalkızının ügüzdün benim yolumdan. Ул bit beni менә монда суга батырга теләде. Күне тор апайым. Мин аны Алинә белән сөйләшеп торганда эләктердем. Мә, тот Нәҗип абзыкаемның кулын, дөрес әйткәнсең. Таш менә шушында басып торалар я. İptәш Шәйхетдинов. Димәк, бу әтлекнең барысын да син уйлап чыгардың. Син? Мин басмасы бар, әсмәсе юк дидем. Ярый, Гомәр. Без синең белән башка урында, башка төрле итеп, икәүләп кенә сөйләшербез, ярыймы? Кузгалма апайым, урыныңа бас. Басам һәм белдерәм. Иптәшләр, безнең арада Гомәр Шәйхетдинов исемле бер сатлык җан яши. Бүгенге көннән башлап аңа безнең арада урын юк. Әйе дигән Заһир. Әйтмим. Антыңны син быздың, Ризван. Бузмадым. Менә бит боздырдылар. Кем миңа мөхәббәт аңлатты, Кем миңа яратам дип әйтте. Нәрсә? Иптәш комиссар, димәк син дә миңа каршы. Ярый, мин антымны боздым ди. Мин менә хәзер менә шунда суга батам. Менә шунда үләм, бетәм. Хуш. Тик минем белән антларын бергә Низам да, Заһир да боздылар. Алар да минем белән бергә батсыннар. Рәхим итегез. Дөрес, Ризван, мин һәр вакыт синең белән. Низам. Курыкма, хәзер җитеп чыгам. Заһир, кер. Заһир антын бозмады. Яклауың өчен рәхмәт, Тәнзилә. Ләкин мин алар белә булырга тиеш. Син бит миңа яратам дип әйтмәдең. Соң, телем белән әйтмәсәм дә күңелем сөйләде. Күзләреңә карап тордым. Шагыйрь чыгачак синдән, Заһир. Я, әфәнделәр, нишлибез? Суга сикерәбез, батып үләбез. Ашыкмагыз. Шарт буенча җәзаны мин билгелим. Суга батып үлеп котылмакчы буласызмыни? Культура йортын бүтәнләр төзеп бетерсенмени? Кисәттем мин сезне. Мин рәхимсез дидем. Җәза каты булачак дидем. Моннан соң уйламый, нитми, ант итмәскә ант итегез. Ак тәүбә, кара тәүбә дигез.
Ак тәүбә, кара тәүбә. Ак тәүбә, кара тәүбә. Күңелгә җир тула, күңелгә моң тула, таңнарда, талларда, сандугач сайрата. Сандугач сайрармы талларда, сандугач сайрармы талларда, бу җирдә мәхәббәт булмаса. Сандугач кунармы талларда, сандугач сайрармы талларда, бу җирдә мәхәббәт булмаса. Yolşağım şiirinler, yollarınam şiirinler, yılmayıp çakırıp dağıdın durmasa. Dağıtın bulan mı dünyada, dünyada yaşardan bir fayda, bu jirde mekafet bulmasa. Dağıtın bulan mı dünyada, dünyada yaşardan bir fayda, bu jirde mekafet bulmasa. Siz Karim Tinchur'un ismindagi Tatar davlat drama ham komediya teatri artistlari boshqaruvida ko'rinakli dramaturg Tufan Mingnulin asari bo'yicha ishlangan Aq tavba, qora tavba ismli spektaklning radio variantini tingladingiz. 1977 yılda magnetofon tasmasına yazıp alınan bu spektakl, efir için tauş operatörü Aysel Uğilajitdinova, rejissör Gısman Ahmedjan, muharrir Rüstem Akyegit tarafından hazırlangan. Adabi dramatik tapşularımız bugünge şuşunun bilen tamam. Programma Tatmedia Respublika Matbuat hem Gammavi Kommunikatsiyalar Agentligi yordami bilan hazırlandı.